Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Шәһәрнең ягышлы авырулар хастаханәсен төзекләндерү дәвам итә. Эше кайсы этапта һәм аны кайчан төгәлләргә планлаштыралар? 600 тамашачы урыны һәм зур сәхнә мастеровой театры өчен яңа бина 80%-ка әзер. Статистика белән танышыйк. Узган тәүлектә Татарстанда яшәүче 184 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда коронавирусның тагын 21 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп, 2 ноябрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 31144 очрагы билгеле. Аларның 25497-се терелгән, 153-е узган тәүлектә. Чаллыда шәһәр өчен иң көтеп алынган медицина учреждениеләренең берсен реконструкцияләү дәвам итә. Шәһәр мэры Наил Мәгъдиев ягышлы авырулар хастаханәсендә капиталь ремонт барышын тикшерде. Эш кайсы этапта бара һәм аны кайчан төгәлләргә планлаштыралар? Тулырак Лилия Гатина материалында. Төзекләндерү эшләре ягышлы авырулар хастаханәсенең Б блогында бара, 3 катка реконструкция ясалырга тиеш. Әйтик, соңгысында кызыл зонаны 2нче катта балалар бүлеген, 1нче катта лабораторияны төзекләндергә планлаштыралар. 2 атнадан соң 2нче һәм 3нче катларда эшләр тамамланыр дип көтелә. Для того, чтобы не было переноса бумажных носителей информации, да, истории болезней, там, всяких выписок и так далее, с грязной зоны в чистую. Поэтому существует у нас, так как мы ее называем, грязная ординаторская, да, где доктора, врачи у нас будут сидеть и забивать все основные параметры вместе с медицинскими сестрами, значит, в электронную историю болезней. Это мы тоже развиваем, это у нас уже есть. Ну и, соответственно, распечатка, вся какая необходима, она будет производиться уже в чистой зоне. Вот. Учитывая все это, мы можем уже удаленно просматривать все параметры каждого пациента. Наил Мәгъдиев ягышлы авырулар хастаханәсе бинасын ремонтлау кызу темплар белән бара, ләкин аны җиһазлау мәсьәләсе хәл ителмәгән булып кала дип билгеләп үтте. Остается вопрос по оборудованию для лаборатории. Оно требует дополнительных финансовых ресурсов. Безусловно, мы будем просить президента Республики Татарстан, министра здравоохранения нашей республики, поддержать нас в этом вопросе с тем, чтобы отремонтированный блок Б мог бы быть доукомплектован и современным лабораторным оборудованием. Хастаханә бинасының гомуми майданы 30 000 квадрат метрдан артык, шуңа күрә ремонт эшләре этаплап алып барыла. Бүген 150 төзүче объектта атнага 7 көн эшли. Ел ахырына ук Б блогын төзекләндерү эшләре тамамланачак. 2022 елның гыйнварында төзүчеләр Г блогын реконструкцияләүгә керешәчәк. Лилия Гатина, Ленар Солтанов, яңалыклар. Чаллыда мастеровой рус драма театры өчен бина төзелешедә дәвам итә. Объектны Чулман проспектында Адамнар полилингвалия мәктәбе һәм тантаналар сарае арасында төзиләр. Эшләре 80%-ка башкарылган инде. Шушы көннәрдә төзелеш мәйданчыгында республиканың мәдәният министрлыгы вәкилләре һәм безнең шүрү төркеме булды. Хай-тек стилендәге бинаны узган ел төзи башладылар. 4 кат, 25 000 квадрат метр, 2 тамаша залы, фотога төшерү остаханәсе, балалар бүлмәсе, тавыш яздыру студиясы, видеотека, күргәзмә залы һәм кафе. Мондый зур бина ярдәмендә театр тамашачыларны гына түгел, хезмәткәрләр санын да арттыру мөмкинлеген ала. Сейчас труппа небольшая, актерская, где-то 18 человек, но в новом здании предусмотрено 40 актеров. Поэтому нам в 2 раза придется увеличить труппу. И вообще количество людей, которые работают в новом здании, конечно, это в 3 раза будет больше, чем сейчас. Төзүчеләр инде 3нче катны төзегәннәр, хәзер эшләү 4нче катта бара. Моннан тыш эшчеләр монолит вертикаль конструкцияләр урнаштыра һәм территорияны төзекләндерә. Объектта 170 кеше эшли. Идет работа кирпичной кладка, перегородок, наружных стен 3/4 этажа. Театр өчен бина төзү турындагы буйрыкны Россия президенты Владимир Путин бирде. Бу мастеровой коллектив өчен генә түгел, чаллылар өчен дә зур хыялны тормышка ашыру мөмкинлеге. Челны, наверное, единственный город сейчас в России, где последовательно год за годом у нас появляется новое здание театра. И театр — это, естественно, место притяжения, это то, что формирует особую ауру города.
Театр бинасын 2022 елның августында гына түзіп бітірсәләр дә, мастеровой коллективының планнары инде зур. Труппа 3 спектакль әзірлейм, үзләренең киләсе театр сезонын алар зур сәхнәдә башларга тели. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе вазифаларын башкаручы Илья Зуев 48-дән 20 йортында зыян күргән кешеләр белән янәдән очрашып, барлык сорауларга да җавап бирде. Хәзерге вакытта 10-нчы подъездның барлык 15 фатирына да кешеләр кире кайткан инде. Аларның тормышына һәм сәламәтлегенә куркыныч янамый. Әлеге йортның 12-нчы подъездында хәзерге вакытта куркынычсызлыкны бәяләү өчен өстәмә инструменталь һәм техник тикшерүләр үткәрелә. Исегезгә төшерәбез, хәзер 48-дә 20 йортында зыян күргән кешеләрнең күбесе кунакханәдә яши. Әлеге мәсьәлә буенча халыктан шикаятьләр һәм дәгъвалар юк. Шулай ук зыян күрүчеләргә финанс ярдәм чаралары этаплап күрсәтеләчәк. Башта республиканыкы, аннан соң шәһәрнеке. Түләүне фаҗигадан соң 6 ай эчендә алырга була. Зыян күрүчеләр өчен кирәкле документларны тиз арада рәсмиләштерү өчен идарәдә аерым кабинет биреләчәк. Газ шартлаудан зыян күргән КАМАЗ хезмәткәрләренең гаиләләре шәһәрнекенә өстәмә рәвештә финанс ярдәм алачак. Шулай ук завод хезмәткәрләре алга таба 11-нче подъездның торгызу вакытында КАМАЗ жил-быт территориясенә урнашачак. Бүтін Россия халық санын алу дәвам итә. Монда Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов та катнашты. Республика башлыгы Казан шәһәренең күп функцияле үзәгендә булды һәм анкетаның барлык сорауларына да җавап бирде. Рөстәм Миңнеханов күп функцияле үзәк ачылышына килде. Гражданнарны кабул итү залын, хезмәткәрләрнең хезмәт зонасын, киңәшмәләр залын, уку сыйныфын карады. Шулай ук халык санын алуда катнашты. Президент билгеләп үткәнчә, халык санын алуны узу һәркемнең гражданлык бурычы. Әлбәттә, без беренчедән күпме милләт, күпме кайда, ничек яши, ничә яшьтәләр, нинди кызыксынулар аларның. Ул һәммәбез өчен дә бик мөһим, бик кирәк. Шуңа күрә бу халык сан алуда без һәммәбез дә катнашырга тиеш. Безнең хөкүмәтебезгә өчен киләчәктә бик кирәк ресурс. Бүтін Россия халық санын алу 15 октябрьдә башланды һәм 14 ноябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Татарстанда стационар исәпкә алу участоклары оештырылган, шул исәптән күп функцияле үзәктә дә. Акциянең беренче нәтиҗәләрен киләсе елның апрелендә ясаячаклар. Соңгы нәтиҗә 2022 ел ахырына кадәр билгеле булачак. Ел сайын үткәрелә торган сәнгать төне акциясе көнендә китапхана милләтара аралашу үзәгенә әвереләчәк. Акциянең рәсми темасы сәнгать берләштерә. Барлык теләүчеләр шигъри укуларда, мастер-классларда, язучылар һәм рәссамнар белән очрашуларда катнаша алачак. 3 ноябрь шәһәр үзәк китапханасының кече картиналары галереясында кичке 5-тә беренче балалар сәнгате мәктәбе укытучыларының туган телләр һәм халык бердәмлеге елына багышланган традицияләр һәм хәзерге заман дип исемләнгән төркемле күргәзмәсе ачыла. Чараның Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклеләре Рият Мөхәммәддинов һәм Сагыйдә Сиражиева үз иҗатының серләре белән уртаклашачаклар. Экспозициядә 40-тан артык рәсем сәнгате, графика, декоратив гамәли сәнгать эшләре тәкъдим ителәчәк. Без сезнең исегезгә төшерәбез, коронавирус инфекциясе белән авыручылар санының артуы дәвам итә. Вирусны йоктырмас өчен иң ышанычлы усул ул вакцина. Прививка сатырга ашыгыз, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Бүгенге шулар иде. Мин Алина Валиева. Сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт, сәламәт булыгыз. Богата и разнообразна природа Татарстана. Вот только чай не растет. Настоящая и живая флора Кении, Индии и Шри-Ланки дарит нам чай Флори. Матурем Флори. Прекрасная Флори. Ищите сиделку для близких? Тысячи жителей Татарстана выбирают для своих родителей Центр содействия. Не разрывайтесь между семьей и тяжело больными родителями. Мы поможем, даже в самых сложных ситуациях. Наша работа – забота о ваших близких.